Allahu Akbar, Allahu Akbar. Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya vel mursalin, nebiyina ve seyyidina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve alihi ve ashabi ecma'in. Elhamdülillahi evlil vel ahir ve zahiril vel batin halaka fesevva ve kaddara feheda biyedihi melekutu kulli şey ve huve yuciru ve la yucaru aleyh. Ahmeduhu subhanehu ve eşkuruh ve etubu ileyhi ve estağfiruh ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Hürmetli cemaat, indi barçağızны da şu инде мәчеттә без күрергә сезне бик шат. Аллаһ Тәгалә инде үз рәхмәте белән бөтенебезне берләштереп, чыннан да инде шөкрана сафларына басып, Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген, ла илаһа илляллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ сүзләргә туры калып, Аллаһ Тәгаләгә ялварып, шөкер кылып, рәхмәт итеп, хәерле инде нигъмәтләр теләп, инде шушы җомга сәгатьләребез мөбарәк булсын, Аллаһ Тәгалә разый булсын, кабул кылсын дип без һәрвакыт дога кылып яшәргә Раббыбыз Аллаһ насыйп итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Билгеле, шушы тормышта Аллаһ Тәгалә безне инде җәмәгать сыный. Ниндидер авырлыклар белән, кайгы-хәсрәтләр белән. Һәм чынлыкта инде безнең төп булган асыл, әгәр дә якын кешене югалтабыз икән, ахыргы юлга озатырга. Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әгәр дә адәм баласы вафат икән, аның гамәл дәфтәре ябыла ди. Ягъни шушы вакыттан адәм баласы яхшылыкны да һәм начарлыкны кыла алмый. Аллаһ Тәгалә безгә инде җәмәгать исән кешеләргә, туганнарга, дусларга шундый мөмкинчелек бирә, вафат кеше исеменнән ниндидер гамәлләр кылырга. Һәм иң беренче чыннан да инде зату. Без инде ахирәткә, ахыргы юлга озатабыз. Туганнар, дуслар, кардәшләр, Расулыбыз әйтә, иң якын кешеләр җыела ди. Өч әйбер озата ди адәм баласын, иң беренчесе гаилә әһелләре. Икенчесе туганнар һәм дуслар, һәм өченчесе гамәлләрдер ди. Адәм баласы кире кайта тормышны дәвам итәргә, ләкин инде адәм баласы белән фақат аның гамәле генә кала. Шуңа күрә инде Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әгәр дә адәм баласы вафат икән, аның гамәл дәфтәре ябыла ди. Өч әйбердән башка ди. Әгәр дә шушы тормышта, исән вакытта адәм баласы яхшылык кылган икән, иң беренче инде Аллаһ ризалыгы өчен мәчет, мәдрәсә, юл һәм ниндидер изгелекләр, ниндидер бина төзегән икән, үзе вафат булган, үзе вафат булганда һәм бу изгелекләр анарга тәэсир итә, әҗер савап бара икән, чөнки адәм баласы карарлык күп. Зур рәхмәт шушы адәм баласына, кем тырышып мәчетне төзегән, юлны салган, мәчетне булдырган, шулай бит инде, мәдрәсәне шулай бит инде тырышып-тырышып, мөмкинчелек биреп анда гыйлем алган кешеләргә дә, һәм остазларга да, һәм төзүчеләргә дә зур рәхмәт дип безнең халык һәрвакыт әйтә. Шуңа күрә инде әҗер савап бара садакатул җария буларак. Икенчедән, Расулыбыз әйтә, әгәр дә адәм баласы тормышны алып барган вакытта ниндидер һөнәрне, ниндидер насыйхат сүзне, ниндидер гыйлемне калдырып, үзе вафат икән, шушы һөнәр әти, әни, әби бабайны хөрмәт итүче шулай бит инде, балалар, ныклар гыйлем алып, ишетеп, һөнәрне шулай бит инде дәвам итүче нәселне, чыннан да һәрвакыт менә анарга әҗер савап бара икән, чөнки насыйхат сүзне ишетүче кеше калды, һәм инде дәвам итүче, нәселне дәвам итүче, һәм инде һөнәрне дәвам итүче кеше бар икәнлеген инде файдасын, чөнки бу гамәлләр китерә, әҗер савап ала икән. Һәм өченчедән, ул да булса инде кадерле газиз балалар, ныклар, алар инде догачы балалар, догачы ныклар, алар инде әти-әни өчен, әби-бабай өчен дога кылалар. Аллаһ та ялварып, Я Раббым, гафу ит дип аны инде шул кадәр газиз, кадерле балаларны, ныкларны үстергән адәм баласына әҗер савап бара икән, үзе булмаса да. Инде Госман радияллаһу анһу кабре нәшәсендә басып торганда елый иде, ди. Хәтта аның сакалы юшәнә иде. Бу халәтне күргән кардәшләр әйтә, эй, Госман радыяллаһу анһу, нишләп син елыйсың, ди. Госман җавап йөзен әйтте, чынлыкта адәм баласының кабер беренче йортыдыр, ди. Әгәр дә кабер газабыннан котыла алса, ди, киләчәге дә хәерле була, ди. Әгәр дә котыла алмаса, киләчәге дә бик авыр була, ди. Шуңа күрә шушы тормышта яшәгәндә без инде Расулыбыз саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең хадис шәрифенә колак салабыз. Мүлк сүрәсен, Тәбәрәк сүрәсен укыгыз ди, кабер газабыннан чыннан да инде ул ерак итә икәнлеген без инде аңлап, шушы Мүлк сүрәсен укыган вакытта Аллаһ Тәгалә безгә инде аңлата, шушы дөнья бар, тормыш бар, хаят бар һәм чыннан да инде бакыйлык бар, ягъни ахирәткә күчә торган вакыт. Аллаһ Тәгалә инде адәм баласын яратты, хәтта инде аларга мөмкинчелек бирә, кем шушы кыска арада гына күбрәк изгелекләр, яхшылыклар кыла. Һәм адәм баласы чыннан да инде тырышып, изгелекләр кылып, Аллаһ Тәгалә ялварып дога кыла икән. Һәм билгеле, без инде җәмәгать күп туганнарны, дусларны, хәтта әти-әниләрне, газиз кадерле балаларны югалтабыз. Аллаһ Тәгалә безне инде сыный. Һәм шушы сынаулар да безгә һәрвакыт инде яхшы тәэсир итәргә тиеш. Аллаһ Тәгалә безгә инде мөмкинчелек бирә яшәргә. Һәм шушы кайгы-хәсрәтләрне уртаклашып, кайгы-хәсрәтләрне кабул итеп, ничек булса да үзебезне кулдан тотып, Аллаһ Тәгалә шөкер кылып, без инде тормышны дәвам итәбез. Авыр булса да туганнар, дуслар, кардәшләр шулай бит инде инде кәфенлеккә тереләлгән якын кешене ахирәткә шулай бит инде озату бик авыр, ләкин зиратка барып ләхеткә мәетне куеп, җирләп, ахыргы кеше инде 40 адым ясаганнан соң суаль фәрештәләре килеп, Мән раббук, мән нәбиюк, мән китабук, мән динук дип сорау бирәләр. Кем синең Раббың, нинди синең китабын, кем синең пәйгамбәрен, нинди синең динен? Инде җәмәгать чыннан да шушы тормышта безнең инде әзерлек бара. Ниндидер сынаулар, авырлыклар, шатлыклар, кайгы-хәсрәтләр. Без инде Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылабыз. Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Тырышабыз изгелек ясарга. Белеп һәм белмичә безнең инде хата кимчелекләр бардыр. Хәтта инде шушы тормышта Аллаһ Тәгаләгә ялварып, без инде Аллаһ Тәгалә әйтә, Коръән Кәримдә Бер кашан да өмет өзмәгез ди. Аллаһ Тәгаләдән бер кашан да өмет өзмәгез, чөнки Аллаһ Тәгалә гафу итүче, ярлыкаучы, бәрәкәтләрне, шатлыкларны, нигъмәтләрне һәм инде ярдәм бирүче факат улдыр ди. Юлларны ачып, кешеләрне җибәреп һәм Күп очракта инде җәмәгать без инде аңлыйбыз һәм беләбез. Табиблар инде әйтәләр, әзерләнегез. Күп калмаган. Сез аны югалтасыз. Ләкин Аллаһтан рәхмәте белән кеше яши. Кайбер очракларда сау-сәламәт кеше бер мизгелдә вафат була. Хәтта табиблар да бер нәрсә эшли алмый. Шуңа күрә шушы тормышта яшәү рәвешне юхи ва юмит Аллаһ Тәгалә бирүче һәм шулай ук алучыдыр ул. Беркем дә бергә безгә инде җәмәгать әйтми, дустым, кардәшем, әзерлән, иртәгә шушы вакытта без сине алып китәбез. Бөтен эшләрне эшләп бетер, юк. Бер мизгел кеше юк. Һәм шушы тормышта Аллаһ Тәгалә инде безгә күпмедер вакыт бирә. күпмедер гомер. Һәм безнең төп булган инде максат Аллаһ Тәгаләгә ялварып һәм изге гамәлләрне туплап, туганлык мөнәсәбәтләрен ныгытып, чөнки кайбер очракларда менә шундый авыр вакытларда кешене ахыргы юлга озатасың, күрәсең, туганнар, дуслар килә һәм күп кеше шунда гына күрешә, шунда гына аралаша, шунда гына инде бер-берсен күрә. Безнең инде җәмәгать чыннан да Аллаһ Тәгалә туганлык мөнәсәбәтен ныгытыгыз ди. Һәм вафат булган кардәшләребез, дусларыбыз, әти-әниләребез өчен без инде Коръән мәҗлесе мәсәлән. Яна шулай хаҗ, гомрә, ниндидер яхшылыклар, изгелекләр, корбан чалу, без инде алар исеменә багышлап шушындый изгелекләр, яхшылыклар кыла алабыз. Һәрвакыт безнең халык, җәмәгать тырыша ничек булса да булышырга. Ләкин ризык булсын, кием булсын, сүз булсын, берничек тә булышып булмый догадан башка. Шуңа күрә белгән догаларны, аятләрне укып, без инде исәннәр өчен дә, арвахлар өчен дә, вафат булган туганнарыбыз, дусларыбыз өчен дә дога кыла алабыз. Аллаһ Тәгалә инде үз рәхмәте белән аларның хата кимчелекләрен гафу итсен. Кылган изге гамәлләрне кабул кылсын. Һәм һәрвакыт шушы тормышта Аллаһ Раббыбыз безгә инде сабырлык, түземлек, иман байлыклары чыннан да инде кертеп, калебләргә итминан тынычлык биреп, Аллаһ та ялварып яшәргә һәм чыннан да инде шушы тормышта, шушы дөньяда кайбер очракларда шул кадәр авыр кешегә, ләкин инде безнең инде җәмәгать ышану бар. Күп менә күп мәсьәләләр бар шушы тормышта якын кешене югалткан адәм баласы белән очрашкач, хәзрәт ди, менә яшәргә теләк юк ди. Теләк юк яшәргә. Ләкин мин яшим ни өчен ди? Чөнки куркам, ягъни ышану бар, курку бар, Аллаһ Тәгаләне ярату бар. Шуңа күрә менә бу начар гамәлгә адәм баласы бармый. Шуңа күрә җәмәгать менә безнең кайбер очракларда балаларны югалталар, шулай бит инде. Бик авыр хәл. Ләкин ничек булса да яшәргә кирәк. Ла юкәллифуллаһу нәфсән илля вусаһа. Аллаһ та әйтә, сезгә ниндидер авырлык җибәрәм ди. Шушы авырлыкны күтәрә алмаслык авырлык беркайчан да сезгә ирешмәс ди. Шуңа күрә җәмәгать авыр булса да, кайгы-хәсрәт килеп ирешсә дә, сахаб икрамнар әйткәннәр, эй Аллаһның илчесе, нишләп Аллаһ субханаһу ва тааля безгә авырлыкларны, кайгы-хәсрәтләрне, имтиханнарны бирми? Әллә инде ул безне онытты, әллә безне ул әллә инде ул безне яратмый дип сорау бирә иделәр. Шуңа күрә җәмәгать авырлыктан соң гына җиңеллек, инналлаһ мә'ас сабирин, чыннан да Аллаһ Тәгалә сабыр итүчеләр белән. Хәтта инде инна мә'ал усри юсра, иң беренче авырлык, авырлыктан соң гына җиңеллек. Аллаһ Тәгалә инде сабырлык бирсен, җиңеллек бирсен, түземлек бирсен һәм инде иман байлыклары белән ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ һәм белгән догаларын укып, хәерле яхшылыклар кылып, матур тормыш алып барга Раббыбыз Аллаһ барчабызга да насыйп итсен. Хәтта инде җәмәгать ниндидер менә югалту булса, шундый хәбәрне ишетсәк, без инде әйтәбез: Инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун. Аллаһ Тәгаләдән без килдек, шулай ук Аллаһ Тәгаләгә кире кайтачакбыз.